Следующий наш пламенный привет летит в прекрасный город Самару. Сегодня свой день рождения встречает Валеев Рафаэль Ислямович. С этой прекрасной датой искренне его поздравляет любящая жена Альфия Мусеевна, сыновья Раиль и Камиль, а также из Ульяновска сестра Альфия с мужем Ильгизом. Наш дорогой и замечательный мужчина, глава нашей семьи и наша опора. Поздравляем тебя с днем рождения. Ты хороший и добрый человек. Ты чудесный отец и самый лучший муж. Оставайся всегда таким же жизнерадостным, цветущим, искренним, любимым и любящим. Пусть на твоем пути к успеху не будет преград. Пусть для нашего семейного счастья и достатка с твоим мужеством и смелостью не страшны будут никакие препятствия. Мы очень тебя любим и от всего сердца хотим пожелать тебе плодотворных и успешных рабочих будней, достижения всех намеченных тобой целей, неиссякаемой энергии и твердости духа. А мы всегда поддержим тебя во всем. Мой милый муж и папочка любимый, такой родной, такой неповторимый. Мы тебя любим, просто обожаем и никогда ни на кого не променяем. Тебя мы с днем рождения поздравляем, здоровья очень крепкого желаем, огромнейших успехов, вдохновения, удач во всем, особого везения, чтоб будни были очень плодотворны, чтоб радость и удача стали нормой, а отдых был насыщенным, красивым, а ты у нас отчаянно счастливым. Это теплое письмо продолжает строки на родном языке. Безнең кадерле кешебез турында бары җылы сүзләр белән генә әйтеп булыр иде. Ул зур хәрефтән гаилә башлыгы. Ишле гаиләдә 5 бала арасында 3нче бала булып дөньяга туа. Барысы арасыннан да ул төрле якка сәләтле булып чыга. Үзенең үткенлеге, зирәклеге аркасында үз эшен башлап җибәреп, хәзер малтабар буларак дөнья куа. Гаиләсе аның бер кайчан да Аллага шөкер мохтаҗлык күргәне юк. Без балаларының тормышларын серле әкияттәй иттәткәйбез. Ә мин хатыны өчен дөньямны бизәгән чын яраткан ирем булды. Без туганнары өчен дә ул җанын кызганмаган кеше, дип дәвам итә Әлфия әлеге хатны. Әти-әниемә безгә гел булышып ярдәм итеп тора ул. Пәйгамбәребез сөннәтен үтәп, туганлыкның асылын нык аңлап, кадерләп яши белүче якыныбыз. Без анарга мең рәхмәтлебез. Һәм кылган игелекләре үзенә меңләтә савап булып әйләнеп кайтса иде дибез. Кадерлебез, килде туган көнең. Бәхетләргә күмел бүген син. Яратамын бик нык дип сине, кабатлыймын көне төнен мин. Ике улың, сөйгән балаларың, әткәйләрен хөрмәт итәләр. Әкрен генә инде буйга үсеп, алар да бит безне җитәләр. Шулай бәгъркәем, гомер уза. Ә ул безнең моңлы бер җырдай, насыйп итсен бергә канат кагып, яшәүләре алда да шулай. Котлы булсын синең туган көнең. Бәхет телим, зур тау биекне. Кабул итсин алда яңгыраган матур җыр һәм изге теләкне. Хөрмәтле Рафаэль Ислямович, эшләрегез гел тауга менүен, мәхәббәтегез гел дөрләп януын, якыннарыгыз гел сөендереп торуын теләп, алдагы җырны туган көн бүләге итеп яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Хайрлы кич Казан, хайрлы кич пирамида. Bir kuluna minde suzam ikevele bari gelle. Şitekleşim bu tırmışta yıllarına yarı gelle. Sin bitiminim şatlığım, bəhitimin nurları, bizning bir
nurları. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Sen buganda jingil mina sen bulgaç rehat. İki bizde bir küslerden söyüğün için rehmet. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Siz bitik motorları. Şulay mı? Söyüğün için rehmet. Söyüğün için rehmet. Qarışların bilen nazlap tutturib bir qarreli. Bizning ali otlar üçün bik köp yıllar var eli. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Sen vitaminim bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Sen vitaminim şatlığım, bəktimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Bizning birge ötken yıllar, balların makturları. Siz bitin makturları.